Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган, мәгъбуд бил-хак булган Раббыбыз Аллага, күңел түрләребездән чыккан һәм сәнабез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә Мухаммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәләмгә, күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә, ризвануллаһи галәйһим, Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде, һәм барча мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең Китабы артыннан һәм пигамбәрне, пигамбәребез Мухаммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән барча мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламнәре булса иде. Гөселләнеп һәм тәһарәтләнеп олуг булган җомга намазын үтим дип килгән мөэмин вә мөслимә кардәшләремә Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу дөньяга күпме пигамбәрләр җибәрсә дә, һәрбер пигамбәр белән элемтәдә иде, һәр пигамбәргә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әмерләрен бирә иде һәм һәрбер пигамбәр, Адәм галәйһиссәламнән алып ахыргы пигамбәребезгә Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә кадәр, алар Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә дога кылганнар һәм Аллаһ Тәгаләдән сораганнар. Һәм Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам нинди җиңеллек, нинди шатлыклы хәбәр аңа килсәме, ул Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иткән, Аллаһ Тәгаләдән сораган, Миңа ошбу гамәлдә, ошбу эштә, ошбу хәбәрдә хәерлесен бир, дип, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә дога кылган. Әгәр дә ки Пәйгамбәребезгә ниндидер кыенлык, ниндидер сынау килгән булган икән Аллаһ Тәгалә йөзеннән, ул вакытта Аллаһ Тәгаләгә ул шулай ук дога кылган, сабырлык сорап. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Мөэмин сүрәсенең 63 нче аятында болай дип әйтә, Вә калә раббукум удъуни әстәҗиб ләкум. Һәм Раббыгыз әйткән, Миннән сорагыз, Мин сезгә җавап бирермен. Шулай ук инде Бәкара сүрәсенең 186 нчы аятында Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә, Вә иза сәәләкә гыйбади әнни фә инни кариб, уҗибу дәгъвәтәд-дәгый иза дәган, фәлйәстәҗибу фәлйәстәҗибу ли вә лйуъмину би ләгалләһум яршудун. Әгәр бер бәндәм Миннән сораса, Мин, әлбәттә, аңа һәрвакыт якынмын. Миннән сораса, сораганын бирермен. Әмма сораучылар Үземә һәм сүземә ныклап ышансыннар һәм Миңа буйсынсыннар, Коръән белән гамәл кылсыннар, әгәр Мин әйткәч, эш эш кылсалар, шаять туры юлны табарлар, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Ягъни инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Кем миннән, минем колларымнан сорау бирмәсә, дога кылмаса, мин аңа җавап бирермен, чөнки мин аңа якын, ди Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә. Һәм инде нинди шарт белән, нинди әмма дигән сүз бар тәрҗемәдә, әмма сораучылар менә бу әйткән сүземне ныклап ышансыннар һәм инде изге гамәлләрне кылсыннар дип Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә монда шарт итеп безгә күрсәтә. Ягъни инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә җавапларны бирә шул бәндәләргә, кайсылары Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә якынаерга тырышалар. Һәм инде без мәчетләрдә утырабыз, халык белән аралашабыз, күп кешеләр киләләр ниндидер теләкләр белән, ниндидер кыенлыклар белән һәм инде хәзрәт, нишләп микән мин Аллаһ Тәгаләгә шулкадәр еллар буе Менә мондый сорау белән мөрәҗәгать итәм, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә нишләптер миңа ошбу сорауга җавапны бирми? Нишләптер догам кабул түгел? дип сорау бирәләр. Һәм сорый башлыйбыз, Кардәш яки туташ, ханым, нинди хәлдә соң синең гаиләң? Ничек соң синең Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә белән элемтәң бармы, юкмы дип сорый башласаң, Күбесенчә, күп очракта Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ошбу кешеләргә догага җавап бирми һәм моңа инде үзенең сәбәпләре бар. Һәм бүгенге җомга вәгазебездә биш сәбәпне, иншаллаһ, үтеп китә, үтәп китәрбез. Беренчесе, ул да булса, нинди хата? Беренче хата, кеше сорый, дога кыла, ләкин Аллаһының әмерен, әмерен үтәми. Дингә, диндә булырга ашыкмый. Күбесебез инде, безнең кардәшләр, дингә килү ул картлар өчен генә дип дип беләләр һәм инде, әлбәттә, пенсиягә чыккач, картайгач, балаларны аякка бастыргач, мин, инша Алла, Аллаһ юлына басырмын, мәчетләргә якынаермын һәм башка-башка изге гыйбадәтләр һәм гамәлләр кылырмын дип әйтәләр. Ләкин бу, әлбәттә, шайтанның. шайтанның ялганы һәм инде шайтан безне ошбу фикерләр белән адаштыра, безне туры юлдан инде ул ерагайта һәм инде шул ук вакытта без өмет өзмичә Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә дога кылабыз. Ләкин Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә әгәр дә ки инде менә бу Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләнең юлыннан үзен чит итеп күрәбез икән, Аллаһ Тәгаләнең мәчетләрдән чит итеп керәбез икән, ул вакытта Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә безгә догаларга, безнең сораган әйберләргә җавабын да бирмичә калдыра ала. Һәм инде шулай ук мондый бер хәдис бар, кем дә кем Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә терсәк озынлыгына гына якынайса да, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә аңа бер адым ясар, ягъни инде якынаер. Әгәр дә ки Аллаһ Тәгаләнең бәндәсе, Аллаһ Тәгаләнең колы бер адым гына Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләнең юлына, Аллаһ Тәгаләнең диненә ясаса, Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә аның ягына рәхмәте белән Чабып килермен, дип әйткән. Шул сүзләрне онытмыйча, әгәр дә ки догаларыбыз кабул булуын телибез икән, без, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең диненә, Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә якынаерга тырышырга тиешбез. Икенче, ул да булса сорагач, сабырсыз булу. Кешеләр, алар гел инде ашыгалар, шулай бит, без бөтенебез ашыгабыз, яшь чагыбызда тизрәк качан, дип әйтик инде, зур үсербез, качан олыгаербыз микән дип кайгырабыз, качан гаиләм булыр, качан балаларым булыр, тизрәк, тизрәк бөтенесе кирәк, мал, мөлкәт эстибез һәм инде бөтенесенә сабыр итәргә көчебез җитми. Һәм инде шулай ук дога кылган вакытта да без инде дога кылабыз, кылабыз да, аннан соң әйтәбез инде, мин көттем, күпме Аллаһ Тәгалә сиңа мөрәҗәгать иттем, син миңа бирмисең дип, Аларның инде куллары аска төшә. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Йосыф сүрәсенең 87 нче аятында болай дип әйткән, Мөэминнәр Аллаһ рәхмәтеннән өметен өзмиләр, мәгәр кяферләр, ягъни инде динсезләр, өметсез булалар, дип әйтә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Йосыф сүрәсенең 87 нче аятында. Ягъни инде Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә өмет өзмичә дога кылабыз икән, без көтергә тиешбез, сабыр итәргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә, иншалла, әгәр дә ки чын күңелдән инде тиешле булган әйберне сорыйбыз икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җавабын бирер. Байлык та килер, хатын да табылыр, балаларның хәерле шифалар да инде килер, иншаАлла, әгәр дә ки без менә бу догада сабырлыгыбызны күрсәтсәк. Һәм инде шулай ук онытмаска кирәк, Аллаһ Тәгаләнең җавабы да өч төрле була, беренчесе ул, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бу дөньяда ук сораган әйберне шул ук мизгелдә яки инде тиз арада бирә. Ягъни инде без Аллаһ Тәгаләдән нәрсәдер сорадык, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шул сораган әйберне безгә китереп бирә. Бу беренче җавап. Икенче җавап, ул да булса бу дөньяда Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә ошбу сорауга җавабын бирми, ләкин нишли ул? Ул да булса бездән ниндидер, безне ниндидер бәладән коткара. Һәм инде безне ниндидер кыенлыктан ул хур, ягъни инде ниндидер кыенлыкны бездән югалта, ягъни инде бездән ниндидер кыенлыкны алып куя. Һәм инде шулай ук өченче җавапның тересе, ул да булса кыямәт көнендә савап йөзеннән без аны күрәбез. Чөнки инде Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйткән, дога кылу ул гыйбадәт. Әгәр дә ки инде без Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә кулларыбызны күтәреп, чын күңелдән ихлас белән нәрсәдер сорыйбыз икән, хәтта байлык сорасак та, хәтта ниндидер, дип әйтик инде, дингә якын булмаган әйбер дә сорасак, ягъни инде мал, мөлкәт, ягъни инде дөньяви әйберләрне сорасак та, ул барыбер гыйбадәт һәм дога кылган өчен безгә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, иншаАллаһ, савабын язачак. Шулай ук инде сораган вакытында Аллаһының җавабында шик тудыру. Бу да шулай ук бик тиз таралган безнең мөселман кардәшләребез арасында хата. Аллаһ Тәгалә бирер микән, бирмәс микән, Аллаһ Тәгаләнең көче кодрәте, әгъузубиллаһи минәш-шәйтанир-раҗим, җитер микән яки җитмәс микән, дип инде шундый төрле-төрле фикерләр шайтан безнең башыбызга сала. Һәм инде без Дога кылган вакытта тырышлык куеп дога кылырга кирәкле һәм инде Аллаһ Тәгаләгә чын күңелдән ышанып. Аллаһ Тәгалә ул кодрәт иясе, Аллаһ Тәгалә ул белүче, белүче, Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгаләдән дә биегрәк зат юк һәм без Аңа гына мөрәҗәгать итәргә тиешбез һәм Аллаһ Тәгалә ул безгә бер, бөтен бу дөньяның, бөтен бу дөнья һәм инде бөтен дөньяның кануннары аның кул астында һәм инде әгәр дә ки ул тели икән, Ул аны үзгәртә ала һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә кыла алмый торган, әмере җитми торган эш юк һәм инде Аллаһ Тәгаләгә шуңа ышанып дога кылу тиешле. Шулай ук инде дүртенче, ул да булса гөнаһлы гамәлләр яки инде кешеләргә зыян китерүне сорау. Әгәр дә ки без сорыйбыз икән, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә миңа шундый-шундый менә бер хәрам эштә ярдәм ит, дип сорасак, әлбәттә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә ярдәмен. күрсәтмәячәк. Ягъни инде, ягъни инде ниндидер икенче эшләрдә без кешегә ниндидер зарар китерергә теләсәк, безнең шулай ук догаларыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә кабул итмәячәк. Һәм инде шулай ук Әбу Давыд җыентыгында шундый хәдис килә, Хаксыз ләгънәт кылу, ләгънәт кылган кешегә кире әйләнеп кайтачак, дип әйткән. Әгәр дә ки без бер кеше икенче кешене ләгънәт кылабыз икән, аны хурлыйбыз икән, бу хурлык һәм бу ләгънәт аңа инде кире кайтарып кайтырга мөмкин, әгәр дә ки ул хаксыз ләгънәт булса, әгәр дә ки ул хаксыз ләгънәт булса. Шулай ук инде бишенчесе, ул да булса инде безнең шулай ук мөселман араларыбызда таралган шундый әйбер, һәрдаим гөнаһта булу, гөнаһтан айну, гөнаһны, гөнаһтан айнымау, ягъни инде менә бу гөнаһны беркайчан да ул бетерә алмый, гел гөнаһта, кайчан карамасаң, ул ниндидер гөнаһ кыла. Һәм шул ук вакытта Аллаһ Тәгаләгә ышанып, кулларын күтәреп дога кыла. Аллаһ Тәгалә мине кичер, Аллаһ Тәгалә мине гафу ит, ләкин ул даими рәвештә гөнаһта, гөнаһтан чыкканы да юк. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә, әлбәттә, ошбу кешегә шулай ук догасына җавап бирмичә калдыра ала бу кешене. Көтә, кайчан бу кеше гөнаһтан арыныр микән, ниндидер зур гөнаһын калдырыр микән дип Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә көтә. Һәрберебез үзебезнең гөнаһларыбызны үзебез беләбез, шулай бит, ул яшерен. Без кылган гөнаһларыбызны беркем дә белмәскә мөмкин, иллә дә мәгәр Аллаһ Тәгалә белүче. Һәм әгәр дә ки без менә бу гөнаһтан берничек тә арына алмыйбыз икән, күпме сорасак та, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә җавабын бирмәскә хакы бар. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә җавабын бирмәс тә. Һәм инде беләбез, бөтенебез хәдисләр, төрле-төрле хәдисләр килә, кемдер әйтә, хәмер ризыгын эчсә, ягъни инде аракымы, башка ниндидер хәмер ризыгын кеше эчсә, 40 көне буенча аның догасы кабул булмый. Шулай ук хәрам ризык та, әгәр дә ки тәнебезгә эләксә, Ул да шулай ук безнең инде менә бу дога кабул өчен ул пәрдә булып тора. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә андый кешенең хәрәм ризык белән үзенең карынын ишеп тутырган кешегә җавабын бирми. Һәм инде бар мәшһүр хәдис, ул да булса бер кеше, үзе чүлдә булган кеше диясен югалта, диясе кача бу кешедән һәм диясе өстендә суы да кала, ризыгы да кала һәм бу чүлдә, менә уйлап карыйк әле, чүл. Янында беркем дә юк, бер кеше дә юк, бер авыл да юк. Ул инде берничә сәгатьтән соң, берничә, дип әйтик инде, вакыттан соң үлә, чөнки аның суы да юк, аның ризыгы да юк. Ахыргы өмете диядә һәм диясе качты. Һәм бу кеше, кулларын күтәреп, Аллаһ Тәгаләдән инде тилмереп сорый, Йа Раббым! Йа Раббым, мине ошбу бәладән һәм ошбу афәттән коткар, дип сорый башлый. Һәм Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам бу кеше турында шулай дип кисәтеп әйтә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ничек инде бу бәндәгә җавабын бирсен, аның бит ашаган ризыгы хәрам, ашаган, эчкән суы хәрам һәм тулысынча ул хәрамда тәрбияләнгән кеше. Тулысынча ул тәрбияләнгән кеше хәрамда дип әйткән. Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә бу кешегә ничек җавабын бирсен инде, дип, Пәйгамбәребез шулай дип аптырап әйтә сәхабәләргә. Ягъни инде үзебез нәрсә ашаганыбызны, балаларыбыз нәрсә ашаганыбызны без карарга тиешбез. Һәм хәләл белән харам ул теге дуңгыз ите яки харам булган итне гаиләгә кертмәү генә түгел, җәмәгать. Ул безнең акчабыз, ул безнең малыбыз. Эшләгән акчаларыбыз, без аны ничек итеп кәсеп кәсеп итеп алабыз? Дөрес эштә эшлибез микән без? Дөрес урында эшлибез микән бит? Анда ниндидер хәрам ние юк микән дип үзебез инде фикерләргә тиешбез. Һәм инде әгәр дә ки ниндидер хәрамны тапсак, ул эштән яки инде ул мөлкәттән, ул акчадан без ерагаерга тырышырга тиешбез, чөнки ул безнең догаларыбызга кабул булмавының бер инде сәбәбе була. Шулай ук инде беләбез, күрәзәче кешегә яки инде сихерче кешенә Кеше барса, аның шулай ук 40 көне буенча догасы да, намазы да кабул булмый, әгәр дә ки ул фәкать аңа кереп чыкса гына. Әгәр дә ки инде ышанса, ул үзенең иманын да хәтта югалта ала, имансызга әйләнә ала. Шуңа күрә инде менә бу дога кылган вакытларыбызда без Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә тырышлык күрсәтеп, чын күңелдән Аллаһ Тәгаләгә дога кылырга тиешбез. Әлбәттә, бөтенебез беләбез, дога кылыр, дога кабул булыр өчен махсус аның вакытлары бар. Махут, махсус Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә вакытларны билгеләгән, җомга көннәрендә, яңгыр иңгән вакытында, инде камәт белән, азан белән камәт арасында һәм башка-башка вакытлар, шул файдалы, яхшы вакытлар белән файдаланып без Аллаһ Тәгаләгә дога кылырга тиешбез. Шулай ук инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең бөек 99 исеме белән шулай ук Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә мөрәҗәгать итсәк, иншаллаһ, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә сораган эшләребезгә, сораган, дип әйтик инде, гамәлләребездә ярдәмен күрсәтер һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә догаларыбызны кабул итер.